Юлбасарлар тапты жеребезіне, Ватан соғышына мен кетем. Менә балам, син әнкәсе аның, балабызны тотып ант итәм. Синең өчен, шушы балам өчен, нәселем өчен, туган илем өчен, мылтык тотып, баскан җиремнән бер адымда артка чигенмәм. Benim әтем соғыш ветераны. Соңғы 12 елын мен аны қарадым. Соңғы елына ұзаттым. Әтке менің соғышқа 42 елының майында 18 yaşында кеткен. Һәм 47 елда японнар соғышынан соң қайтқан. Менә инде Мусаның шул кеткен еллары, яшь чакларыдыр инде. Нәрсә әйтәсем килә? Әтки Сталинградны азат итүдә катнашкан. Шулай ук Венгрия, Румыния, Чехословакия, менә шушы илләрне азат итүдә катнашкан. Шулай ук шул хәтеремдә калган, Сталинград сүзен ишетсә, телевизор алдына килеп утырыр иде. Телевизорга кирип китердәй булып, шул тапшыруны карап, үксеп җылар иде. Әй кызым дияр иде. Сталинградның урамнарында 100 кешене күмдек бит без дияр иде. Шуннан тагын исенә төшереп, Әмінә Дон суын кичкән чагында батальоннан 18 генә кеше йөзеп чыгалдык бит без Дон суын. Калганнарыбыз шундай ятып калды дип ачыгынып сөйләр иде. Ул сөйләргә бик чуста иде. Менә шулай итеп кайчагында менә шундый сүзләрне әйтеп куяр иде. Тагын берсе хәтеремдә калган. Җәй айларында ашта булганбыздыр инде, кибеккәнбездер дә инде. Менә шушы Венгрия, менә шушы Чехословакияны, шулай ук Румынияны азат иткән вакытларда карбыз басуына тап булдык. Барыбыз да шул карбызга ябырылдык. Менә аннан соң шушы карбыздан соң яфалануларыбыз үзебез генә белгәнбездер инде дип торган иде. Тагын нәрсә әйтим? Улар бит инде сугыш ветераннары бик күп сүзләргә яратмый иде. Ул да шулай ук бик күп сөйләмәй иде. 9 майны бик көтеп ала торган иде инде. Менә шулай итеп, һәр елны без 9 майда парадка чыга торган идек. Менә һәр бер елның шушы парадта булган карточкалары калган. Нәрсә әйтәсем килә? Бу сугыш бик күпләргә ачы кайгы китергән. Әти-әниләребезнең башыннан ниләр генә кичмәгән. Ниләр генә улар күрмәгән. Күпме кешеләр, күпме солдатлар яуда ятып калган хәбәрсез булып. Il буенча һәйкәл төзелгән, күпме асыл гомер өзелгән. Үлгәннәргә сөю сүрелмәй, һәйкәлләргә сукмак өзелмәй. Bilgisiz солдатка һәйкәлләр. Әйтегез кай яктан сез кемнәр? Солдатлар булмыйлар, biz
Мин актриса буларак төрле рольләр башкардым. Спектакльләр өстендә эшләгәндә нинди генә вакыйгалар эчендә яшәмисең. Нинди генә шатлыклар, нинди генә хәсрәтләр кичермисең. Катлаулы, аянычлы язмышлы кешеләрнең образын күп тапкырлар тудырырга туры килде. Башка берәүнең әче язмышын үз йөрәгеңә салу, үз җаның белән тою ифрат авыр. Ләкин роль өстендә эшләгәндә айрыуча йөрәгемне телгәләп ике сәхнә әсәре хәтеремә уелды. Берсе Алексей Дударевның «Рядовойлар» драмасы, икенчесе Зөлфәт Хәкимнең «Легионер» театраль романы. Бу спектакльләрдә сугыш елларындагы хатын-кызларның кичерешләрен чагылдырырга кирәк булды. Сугыш хакында ныграк өйрәнгән, күбрәк мәгълүмат туплаган саен, безнең буынга тынычлык яулап биргән ветераннарга хөрмәтем көчәйде. Тыныч тормышның кадере арта барды. Сугышта җиңүләр булмый. Ул мәгънәсез, кешелек дөньясына капма-каршы булган афәт. Сугышта аяусыз рәвештә бихисап гомерләр өзелә. Кеше язмышлары челпәрәмә килә, ут көлгә әйләнә. Хәтер чыңлавы һәлак булганнарны борчымый. Алар тереләрнең аңын, аларның намусын уята. Сугышка багышланган спектакльләрне куйганда, без тынычлык турында, якыннарыбызның һәм бөтенләй чит-ят булганнарның язмышларын, кешелек дөньясының киләчәген уйлыйбыз. Әлеге сәхнә әсәрләре җир шарында тынычлык урнаштырыр өчен бар көчләрне тупларга, катгый чаралар күрергә чакыра. Хөрмәтле сугыш ветераннары, тыл батырлары. Сез туган илебезне, ватаныбызны ил басарлардан, фашистлардан саклау өчен үзегезне аямагансыз. Бөек җиңү көне, миллионлаган җимерелгән тормышлар, өем корбаннар, ил тулы ятимнәр бәясенә төшкән. Без сезнең оныкларыгыз бу батырлыкларны мәңге онытмаячакбыз. Исемнәрегезгә, тарихка тап төшермәбез. Мең рәхмәт сезгә. Бөек җиңү көне белән сезне. Сугыш ялкыны безнең дөньяны шылгап алмасын яңадан. Сакла тынычлыкны. Дан тынычлыкка. Дан тынычлыкка.